Дуслар, сәлам, сәлам! Бүген мин сезгә бик кызык әкият сайлап алып килдем. Барабанчы куян турында ул. Борын-борын заманда, монда түгел анда, кырда түгел урманда яшәгәннәр ди куяннар. Менә бер көнне куян баласы барабан тапкан. Ул аны көн төн каккан. Барабан тавышы бик нык яңгыраган. Бу тавыш башка куяннарны туйдырып бетергән. Тукта, җитте, какма дип әйтеп карыйлар икән. Ә куян әйткәнне колагына да элми. Барабан кагуын дәвам итә. Башка куяннар бу тавышка чыдап булмый дигәннәр. Һәм куянны куып җибәрергә булганнар. Нишләсен инде куян баласы? Барабанын асып, юлга кузгала ул. Ләкин ул китәргә өлгерми. Каяндыр бүре килеп чыга. Куяннар куркып, өйләренә кереп бикләнәләр. Урман уртасында барабанын күтәреп, куян баласы бер үзе кала. Ул куркуыннан барабан кага башлый. Аның тавышы шулкадәр каты була, бүре колакларын каплый. Һәм ачу белән куянга әйтә. Әй, ник шаулыйсың син монда? Мин бит куян баласы, хәбәр салам. Минем барабан какканны аждаһа ишетә һәм килеп мине коткара. Барабанны миңа ул бүләк итте. Әгәр куркыныч янаса, барабанны как, мин килермен, диде. Шуннан бүре куркып кала, як-ягына карый. Аждаһа мине күрмәсә, ярар иде, дип уйлый ул. Һәм бүре тиз генә кача. Бүренең киткәнен күреп, башка куяннар да чыгалар. Исән калуларына бик сөенәләр. Барабанчы куянга рәхмәт әйтәләр. Барабан кагуңа бүтән ачуланыйбыз, диләр. Һәм куян да барабанын кирәк вакытта гына кага башлаган ди. Барабанның да куянга кирәге чыкты. Дуслар, ә сезнең яраткан уенчыкларыгыз бармы? Ә минеке бер бик матур курчак. Дусларым, уенчыклар турында әкиятләр уйлап табыгыз да, Шаян ТВ почтасына җибәрегез. Ә мин аларны сезгә сөйләрмен. Сау булыгыз!